Укытучы, эшең җиңел түгел, мәшәкатьле синең язмышың. Сабырлыгың җыеп яшь буынның, төзәтәсең күпме ялгышын. Син сизмисең чәчең агарганын, моңаеңда сырлар артканын. Һәр көн иртән берни булмагандай каршылыйсың таңнар атканын. Укытучылык һөнәренә тартылу ана сөте белән канга сеңәдер. Бөек Ватан һәм Япон сугышларында катнашып, туган ягына исән-сау әйләнеп кайткан. Әйләнә-тирәгә үрнәк Шакир бабасы революциягә кадәр үк Әлмәт төбәгендәге бер мәдрәсәне тәмамлап, Бишмунча авылында балалар укыткан. Әнисе Люция Галиевна да гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган. Бала вакытыннан белем таратучы изге һөнәр иясенең эшен күреп үскән кызчык шул юлдан китми кая барсын. Әлмәт районы Яңа Кәшер авылында 10-нчы сыйныфны тәмамлаган Фәридә Даймат кызы шул авылда башлангыч сыйныфларда озайтылган көн группасында эшли башлый. Балаларга булган мәхәббәт аны Алабуга дәүләт педагогия институтына алып килә. Башлангыч сыйныфлар педагогикасы һәм методикасы факультетында укый башлый. Студент елларында физкультура институтында укучы Ознакай егете Илфак белән таныша һәм укытучылар гаиләсе туа. Җиңел атлетика буенча спорт мастеры булган Илфак туган якларына Ознакайга әнисе эшләгән 5-нче урта мәктәпкә эшкә кайта. Билгеле инде, аның артыннан дипломлы тормыш иптәше дә йөрә. Алай гына да Илфакның сеңлесе дә шул мәктәпкә вожатый булып урнаша. Бер гаиләдән укытучы һөнәрен сайлаган 4 кеше иртән ашыга-ашыга мәктәпкә чыгып китәләр. Минем әнием дә, кайнанам да, туган апам да уку-укту һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасарлары вазифасын башкардылар. Билгеле, әлеге җаваплы хезмәттә көнне төнгә ялгап эшләгәндә генә казанышлар яуларга була. Һәм әлбәттә, РСФСРның мәгариф отличниклары бүгенгесе көндә лаеклы ялда үзенең тамырлары белән горурлануын яшермәүче Фәридә ханым. Язмыш җилләре Фәридә Даймат кызын Әлмәт якларына алып китә. Башта Әлмәт медицина училищесында, аннан Әлмәт сәүдә-икътисад техникумында татар теле һәм әдәбияты укыта башлый. Балаларга начар билге куярга яратмыйм мин. Ничек тә үзем укыткан фәнне яраттырырга тырышам, ди Фәридә Дайматовна. Укытучы хезмәте күп кырлы. Аның кеше күзенә күренми торган әллә нинди вак-төяк мәшәкатьләре бар. Кыскасы, әлеге һөнәр үзенә бөтенләй буйсынуны таләп итә. Мөгаллим ул мәктәпнең йөзе, тышкы кыяфәте, тәртибе, үз-үзен тотышы белән үк тәрбияли алырга тиеш ул. Шәкертеңне аңларга тырышу, кимчелекләрен гафу итү, яхшы сыйфатларын күреп үстерергә ярдәм итү. Әлеге хезмәттә иң әһәмиятлеседер мөгаен. Иң мөһиме, өйдә сине аңлаучы газиз кешең, терәк таянычың булу. Ул синең тормыш иптәшең, балаларың. Менә кайда ул хатын-кыз бәхете. Гаилә учагын сүндермәү ир белән хатынның икесенә дә бәйле. Татар ханымнарының асыл сыйфатларын кичкенәдән үзенә сеңдереп үскән Фәридә Дайматовна гаиләне бар яклап тәэмин итү, кайгыртуны үз бурычы итеп күргән Илфак Факилович белән бер-берсенә терәк булып аңлашып яшиләр. Әтиян үрнәгендә тәрбияләнгән олы кызлары Гүзәлем туган телгә мәхәббәтен җыр моңнары аша татар яшьләре күңеленә җиткерә. Икенче кызлары Миләүшә исә гаилә династиясен дәвам итеп мөгаллимә һөнәрен сайлаган. Гаиләнең иминлеге хатын-кыздан нык тора. Сабыр, тыйнак булган очракта барысына да ирешеп була. Хатын-кыз үз урынында патшабикә булырга тиеш. Әби-бабайларыбыз заманындагы акыллы карашлар гаиләләргә бик файдалы булыр иде, ди Фәридә Дайматовна. Эш сөючәнлек, күңел матурлыгы, максатчылык һәм иң мөһиме балаларга эчкерсез мәхәббәт, булар барысы да Фәридә Дайматовнага хас сыйфатлар. Ул бер генә көндә балаларсыз яши алмый. Үзе дә өйрәнеп, башкаларны да үзе артыннан ияртеп, яхшы гамәлләр кылырга рухландырып яши. Туган телне, татар халкының гырыф-гадәтләрен яратырга өйрәтә. Нинди генә эшкә тотынса да, ул эшен җиренә җиткереп башкара. Фәридә Дайматовнаны күргәч, ирексездән Чеховның кешедә бөтенесе дә гүзәл булырга тиеш. Киеме дә, йөзе дә, күңеле дә, фикере дә дигән сүзләре күңелгә килә.